Язның бір күні ел туйдыра. Барлық районнарда диярлек иртәдән кишкә кадәр жир эшкәртә. Һава торышы уңайлы, техника төзек, ашлама җитәрлек, зарланырга урын юк. Хәбәрчеләребез Алексеевский районындагы чәчүлек эшчәнлеген күреп кайтты. Чәчү чорында кырда эшләүнең һәр сәгате бик кыйммәтле. Туфрак кар суларын сеңдергән һәм бераз кипкән чорда өлгереп калырга кирәк. Киләсе уңышны утырту өчен хәзер 10-12 көн калып бара. Озынайса, басулар ката, культуралар начар үсәчәк. Сейчас закрывает влагу. То есть как? Хәзер дым каплыйлар, туңга сөрелә. Трактор сөрелгән җир буйлап уза һәм 21 метр озынлыкта зур тырмалар эшли. Туфракның өске катламын йомшарталар, шүк үләннәрен юкка чыгаралар. Аннары ашлыкның чираты җитә. Аны да үзенчәлекле итеп әзерлиләр. Утырту вакытында да тукландыруны өстиләр. Барлык орлыклар да ашлама белән чәчелә. Ашламасыз чәчмибез. Без 1 центнер аммиак селитрасы кертәбез. Олга таба чәчү бөртекләр җиргә 4-5 см тирәнлеккә эләгә. Алексеевск халык предприятиесендә бу эш белән заманча техника буенча укытылган аграрийлар шөгыльләнә. Белгечләр басудагы датчикларны һәм нәтиҗәләрне күзәтеп тора. Вот они лежат, через какое расстояние примерно. Вот он ложит в рядок. Влага хорошая. Влага пока в почве есть, то есть видите, как бы очень влага. Менә алар, әлегә туфракта дым бар, шүк үләннәре җепләре әлегә күренми, тырмалау башкарылган, җир яхшы сөрелгән, орлыкларның барысы да үз урыннарында. Да. Алга таба җирне тыгызлыйлар. Бу туфракның өске катламына дымны саклый, бөртекне үстерү җиңелрәк була. Басуларда беренче үсентеләр инде бер атнадан соң ук барлыкка киләчәк. Ел саен сабан культуралары чәчелә. Алардан тыш көзге культуралар да бар әле. Сеется с осени. Осенью, значит, они всходят. Немножко тут фаза кучи. Көздән чәчкәннәр бераз яшәрә. Кар ачылганнан соң без аларны тукландыра башлыйбыз. Бу сабан һәм көзге культуралар арасындагы иң мөһим аерма, ә соңгылары өлгереп килә. Моның ачык мисалы Алексеевский районындагы вәзгыять. Анда уҗымнар яшь үсентеләргә ия булды инде, ә сабан чәчәләр әле. Район ведет работу по завершению. Район күп еллык үләннәрне һәм көзге культураларны тырмалау һәм тукландыру буенча эш алып бара. Бүген дә 73-75% дым каплату төгәлләнеп килә. 150дән артык берәмлек техника басуларда эшли. Хуҗалыклар дым каплый, язгы культуралар чәчүгә керештеләр. Хәзер бөтен республика буенча да шундый ук хәл. Кыр хезмәтчәннәре көздән үк мөмкин кадәр күбрәк культуралар утыртырга, мул уңыш җыеп алырга ашыга. Тик моңа кадәр аграрийларга аны җәйге эсселектән һәм корткычлардан сакларга туры киләчәк әле. Идел Кыямов, Булат Шакиев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.